И туган тел диеп җырлый сабый, һәр сүзенең белеп кадерен, тоеп гүзәллеген, газизлеген, изге көчен ана теленең. Чын күңелдән җырлыйдыр ла сабый, моңы телгәлидер бәгырьнең. И туган тел диеп җырлаганда, ни уйлавын бөек Тукайның аңлады мин. Газиз телем белән җиңелмәслек көчле икәнбез. Рухы ныклы, затлы телебезне юк итәргә ирек бирмәбез. Әле без бар телне яклаучылар, без яшь буын милләт сакчысы. Нахак ягып, кимсетергә теләп, туган телебезгә тимәгез. Ана телебезне, Тукай телен рәнҗетергә ирек бирмәбез. И туган тел диеп җырлыйм әле, кушылыгыз дәртле җырыма.